الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله Бөтен аләмнәрне, бөтен дөньяларны юктан бар итүче Аллаһ субханаһу ва тааля хәмд сәнбез булсын. Ике дөньяга рәхмәт булу җәмеш пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлламгә күңел түләбен чыккан сава шәрифләребез ирешсен. Һәм бу изге җомга көннәрендә җомга намазларына җыелган барча дин кардәшләребезгә Аллаһ Тәгалә рәхмәтләре булсын. Җәмәгать, Аллаһ Тәгалә безгә бу дөньяда бик күп нигъмәтләр бирде. Шуның бересе ул инде ризыкларыбыз. Аллаһ Тәгалә безгә бик күп кенә ризыклар бирде. Без инде шул якка, тормышның шул ягына бик күп кенә игътибар итәбез, вакыт бирәбез. Көненә бер өч тапкыр ашыйбыз, иң әзе. Әле шул ашау арасында берничә тапкыр чәйләр эчеп алабыз. Инде шул ризык белән безнең тормышыбыз бәйле. Һәм инде җәмәгать ул ризыкның вазифасы, сыйфаты нәрсәдә? Инде бер сыйфаты әлбәттә аның бар, ләззәтләнү сыйфаты. Без ризык белән ләззәтләнәбез. Аллаһ Тәгалә безгә бик күп төрле төсле, төрле тәмле ризыклар бирде. Җимешләр, анда бүтән ризыклар, бөтенсе төрле тәм, э, төрле тәмле ризыклар аланың. Тәме төрлечә аланың бөтенсенең. Ул инде шул ләззәтләнү өчен. Ләкин җәмәгать асыл сыйфаты, вазифасы ризыкның безгә көч бирү, Аллаһ Тәгаләгә шөкер итер өчен. Һәм Аллаһ Тәгалә аның турында Коръәндә әйтә: "Я әйюһан насу кулу мимма фил арди халалан тайибан." Э, я әйюһаллазина аману кулу мин тайибати. Эй сез иман китергән бәндәләр, сез ди Аллаһ Тәгалә биргән тайибат, яхшылык шул яхшы сыйфатлы ризыклардан ашагыз ди. Ма разакнакум. Без сезгә аларны ризык иттереп бирдек ди. Вашкуру лиллахи ин кунтум ияху та'будун. Һәм Аллаһ Тәгаләгә шөкер итегез ди Аллаһ Тәгалә. Ин кунтум ияху та'будун, сез аңар гыйбадәт кылып. Әгәр дә сез аңар гыйбадәт кылсагыз, сез шөкер итүче кешеләрдән булырсыз. Шуңа күрә җәмәгать, без инде яшибез ашар өчен түгел, без ашыйбыз яшәр өчен. Гыйбадәт кылыр өчен. Аның турында онытмаска кирәк. Хәтта менә шул Ләззәтләнү, менә ни өчен Аллаһ Тәгалә безгә бөтен ризыкларны төрле тәмдә бирде. Бер тәмдә булырга мөмкин иде. Мәсәлән, бер ризык баллы тәмдә, икенче ризык ачы тәмдә һәм бөтенсе бер төрле иде. Бер сыйфатта, бер төстә. Ләкин Аллаһ Тәгалә безгә бөтен шул ризыкларны төрле төстә, төрле тәмдә бирде, безгә җәмәгать шул ахирәтне искә төшерер өчен. Менә без җәннәткә кергәч, төрле ризыклар белән ризыкланабыз һәм Аллаһ Тәгалә әйтә, безгә шул ризыкны бирәләр җәннәттә. Һәм безгә ул ризыкны биргәндә без әйтербез, юк, без аны ашадык инде ул ризыкны. Бу төсле, бу, мәсәлән, алманы, шул яшел төсле, кызыл төсле алманы ашадык инде дип әйтер, әйтерләр ди андый кешеләр җәннәттә. Ләкин ди, кабып карасалар, аның тәме бөтенләй бүтәнчә ди. Тан да яхшырак. Җәннәттә һәрбер капкан ризыкның тәме капкан саен теге яхшырып бара. Сыйфаты үсеп бара. Бу җәннәттә шулай булачак. Һәм монда җәмәгать, менә без шул төрле тәмне ризыкларны ашаганда, шулай ук җәннәтне искә төшерәбез. Әле без монда шундый тәмле ризыклар ашыйбыз, ә ничек җәннәттә булыр? Әле монда безгә Аллаһ Аллаһ Тәгалә төрле төсле нигъмәтләр, ризыклар бирде. Ә ничек җәннәттә булыр? Безнең шул тәмле ризыкларны ашаган саен күңелебездә җәмәгать шул теге җәннәткә омтылу уянырга тиеш. Һәм бүтән бер аятта Аллаһ Тәгалә әйтә: "Я әйюхан, я әйюхан насу, эй кешеләр ди. Кулу мимма фил арди халалан тайибан. Җир йөзендә булган нәрсәләрдән хәләл булган нәрсәләрне һәм яхшы булган нәрсәләрне ашагыз. Ва ла таттабиу хутуати шайтан. Һәм шайтан адымнарыннан, шайтан артыннан иярмәгез ди. Иннәху ләкум гаду мубин. Дөреслектә ул сезгә ачык-ачыктан дошман, ди Аллаһ Тәгалә. Менә башта безгә ризык турында әйтә Аллаһ Тәгалә. Хәләлне ашагыз, яхшы ризыкларны ашагыз. Аннары шайтанны искә төшерә. Шайтан артыннан иярмәгез. Һәм дөрестән дә җәмәгать, менә бу ризык мәсьәләсендә бик җиңел генә шайтан артыннан ияреп китергә. Беренче мәсьәлә, безнең ризыкларыбыз хәләл булырга тиеш. Бөтен яктан хәләл. Шул бисмилла Аллаһу акбар чалынган булырга тиеш. Шул дөрес юл белән акчаларыбыз, шул ризык ала торган акчаларыбыз кулыбызга керергә тиеш, хәләл юл белән. Бөтен яктан хәләл булырга тиеш. Әгәр дә хәләл булмаса, безнең гыйбадәтебез дә юкка чыга. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм нәрсә диде? Бер кеше булды ди, бик ерак сәфәрдә. Аның ди бөтен киемне тузанга баткан. Бөтен чәчләре таралып беткән ди. Һәм ул кулларын күтәреп, "Я Раббым, я Раббым" дип дога кыла. Әйе, Аллаһ Тәгалә менә шундый мәшәкать хәлләрдә догаларны яхшырак кабул итә. Һәм бу кеше сәфәрдә арган, тузанланган, теге чәчләре таралмаган, шундый авыр хәлдә. Һәм әйтә, я Раббым, я Раббым. Монда инде бөтен сәбәпләр бар, бу кешегә шул догага җавап алырга Аллаһ Тәгаләдән. Ләкин аннары пәйгамбәр нәрсә диде? Ләкин ди мат'амуху харам. Аның ашый торган әйбере харамнан ди. Ва машрабуху харам. Һәм аның ди эчә торган әйбере харам ди. Ва мәлбәсәху харам. Һәм аның кия торган киеме харам ди. Һәм ди харам ризыктан үскән ди ул, ашап үскән харам ризыкны шул кеше. Һәм ничек ди Аллаһ Тәгалә аңа җавап кайтарсын ди андый кешегә. Менә без дә шулай җәмәгать гыйбадәт кылабыз, тырышабыз, намазлар укыйбыз, догалар кылабыз. Ләкин әгәр дә менә шул тормышның хәләл якларына карамасак, безнең тормышыбыз дөрес булмый. Балаларыбызны да шулай җәмәгать, карыйбыз нәрсә белән ашатабыз. Әйе, садикларга бирәбез, мәктәпләргә бирәбез, укыйлар. Ләкин анда барганда да шул якны кайгыртырга кирәк. Балам нәрсә ашый микән? Нинди ризык ашап үсә микән? Хәләлме, харам белән ашаталармы? Харам булса, барып сөйләшергә кирәк. Воспитатель беләнме анда, директор белән, кем беләнме? Хәл итергә ул мәсьәләне. Ничектер баланы бүтәнчәрәк ашатырга. Бүтән ризык белән, хәләл ризыклы белән, хәлләрне, юлларны табырга. Болай гына ярар инде, нишлисең, кечкенә бит әле бала. Ашаганы ашар инде, инде анда ничек булса да килеп чыгыр инде дип, алай гына кулны чайкап кына калдырырга ярамый. Карарга кирәк ул мәсьәләләрне. Балабыз нинди ризык ашап үсә. Аннары балабыз үскәч, шундый теге ярар инде ашаганы ашар дип үсә дә, аннары әти-әни аптырап йөри. Нишләп микән балабыз безне тыңламый, нишләп микән намазлар укымый, нишләп микән яулыгын салды 9 класска кергәч, ә ул бөтенесе менә шуннан килеп чыга. Без аны бәлки оныттык та инде балабыз садикта нәрсә ашап йөргән. Ә менә 9 класска барып җиткәч, аның әсәре килеп чыкты шулай. Шуңа күрә менә ул шайтанның адымнары артыннан иярергә ярамый. Ризык мәсьәләсендә бигрәк тә. Икенче мәсьәлә җәмәгать, без инде ашаганда шул исраф мәсьәләсе. Менә без ризыкны ашап бетерәбезме, юкмы? Нинди хәлдә безнең ризыгыбыз? Чөнки пәйгамбәрнең нинди әйткән сүзе бар? Бер кеше ашаган ризык ике кешегә җитә ди. Ике кешегә ашаган ризык дүрт кешегә җитә ди. Дүрт кеше ашаган ризык сигез кешегә җитә ди. Икегә тапкырлана. Һәрбер порция, кешенең порциясе икегә тапкырлап була. Бер порция ике кешегә җитә. Ләкин бүгенге көндә җәмәгать без киресенчә. Бер кеше ике кеше ашый торган порцияне ашап бетерә. Инде бигрәк тә мәҗлесләрне әзерләп куйсак, 10 кешене чакырабыз, 50 кешелек ризык әзерләп куябыз. Бер кешегә 5 кешелек ризык әзерләп куябыз. Аннары ризыкларыбыз кала. Аннары, ярар, аннары соңыннан ашап бетерәбез дип әйтәбез дә, берничә көннән соң ашап бетерә алмагач, ул ризыкларны ташлый башлыйбыз. Менә карарга кирәк, җәмәгать, без ничек шул тормышыбызда ризыклар белән кулланабыз. Өебездә ризыгып кала, ризыгыбыз калабы яки ташланамы, яки ашап бетереләме? Менә ул чамасын карарга кирәк. Бераз әзрәк булсын ризыгы. Бераз җитми калсын ризыкы. Ул дөресрәк була исраф булуга караганда. Аллаһ Тәгалә каршында. Ул шулай хутувату шайтан. Шулай ук шайтан безне алдалый. Шайтанның алдамнары. Бусы җитми, тегесе җитми, күбрәк пешерергә кирәк. Күбрәк ясарга кирәк. Хәзер мәҗлесне теге әзрәк пешерсәм, кеше нәрсә әйтер? Туганнар ачуланыр, әзрәк ризык пешерсәм. Бер салат әз, ике салат булсын. Теге вакытта туганнарда ике салат иде, миндә өч салат булсын. Бер-берсе белән узышып, шулай ризыклар белән җәмәгать гөнаһ кылалар, исраф итәләр. Шулай ук җәмәгать ризыкның бәрәкәте бар. Менә ризыкның бәрәкәтен дә сакларга кирәк. Бер вакыт пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм янына бер кеше килде, эй, эй, һәм әйтте: "Эй пәйгамбәр, ди, без ризык ашыйбыз, ләкин туклык хисебез юк, ди, тукланмыйбыз, ди. Ни өчен микән, ди. Шунда пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтте, сез бәлки ди аерым ашыйсыз, аерым утырып, берәм-берәм ашыйсыз. Шунда бу кеше әйтте, әйе, дөрес, берәм-берәм утырып ашыйбыз. Шунда пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм нәрсә диде бу кешегә? Ризык шул ашарга утырганда бергә утырыгыз, ди. Һәм Аллаһ Тәгаләне искә алыгыз. Шунда ризыкның бәрәкәтен табырсыз, ди пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм. Менә ул да шул ягы бар. Инде ризыкны ашаганда бисмилла әйтеп ашый башлыйбыз. Һәм икенче җәмәгать менә шулай гаилә белән бергә җыелышып, дуслар белән бергә җыелышып, шул ризыкларны бергә ашарга кирәк. Берәм-берәм ашап, ул инде теге шул бәрәкәт югалуга бер сәбәп булып тора. Инде безнең гаиләләребездә бигрәк тә хәзер шундый замана китте, ашыгабыз, кемдер чаба, кемдер каядыр укуга, мәктәпкә ашыга, кемдер эшкә ашыга, кемдер соңрак кайта, кемдер иртәрәк кайта. Шуңа күрә инде шулай килеп чыга, һәрбер кеше үзе аерым ашый. Балалар аерым кайтып ашыйлар, әти кеше соңрак кайтса аерым утырып ашый, әни кеше пешергәч ашап куя, теге вакытны югалтмас өчен дип һәм шундый тәртиптә алып барабыз тормышны. Ләкин менә дин буенча дөресрәк инде менә бу ашауларны бергә үткәрергә. Ничектер әти кешене соңрак кайтса, бераз көтеп торырга, гаилә белән бергә утырып ашарга. Инде шулай әни кеше шулай ук соңрак бала белән утырып ашаса яхшырак була. Ул инде менә шул бәрәкәткә бер зур сәбәп булып тора һәм пәйгамбәребез аның турында да безгә шулай хәбәр итте. Инде Аллаһ Тәгалә безгә насыйп итсен, бу дөньяда дөрес иттереп хәләл ризыклар ашап, инде шул җәннәткә ирешеп җәннәт ризыкларны ашап торырга. Баракаллаху лана ва лакум фил Кур'анил газим, нафa'на ва iyyakum bil ayati ва zikril hakim, иннаху хуа джавадул карим ва самиуд дуа. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم سائر المسلمين وأقيم الصلاة. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد